Исәмесі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты. Студияда мин Румил Карамиев. Игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Капиталь ремонт барышы канагатьләндерәме. Бүген шәһәр җитәкчесе Наил Мәхдиев төзекләндерүче йортларда булып эш барышы белән танышты. Шәһәрдәшләр арасында зарланучылар да бар. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Кәр Эслекен республика авыл хуҗалыгына 1 миллиард сумлык зыян сала. Тукай районында корылык белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Салмыш хәлдә руль артына утырган өчен иректә мәхрүм итәчәкләр. 1 июльдән яңа закон гамәлгә керә. Алар өстән кинәт төшәләр, башны чукыйлар. Псиләрне күбесенчә псиләр үләтә, күгәрченнәрне тоже. Шәһәрдәшләргә ала коргалар һөҗүм итә. Кошлардан ничек сакланырга? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Хәрәкәтчән мөлаем бар нәрсәне белергә омтыла. 3 яшьлек Артурга әни кирәк. Капиталь ремонт барышында шәһәрдәшләр мәнфәгатьләре исәпкә алынамы? Бүген башкарма комитеты башлыгы төзекләндерүче йортларда эш барышы белән танышты. Исегезгә төшерәм, быел Чаллыда 141 йорт капиталь ремонтлана. Моның өчен барлыгы 1 миллиард сумнан артык акча бүленде. Гесписәсендә һәм яңа шәһәрдәге йортларда рейд барышында Наил Мәхдиевка зарларын җиткерүче шәһәрдәшләр дә булды. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. У нас на отопление, на канализацию 406. Канализацию уже сдали. Да, уже сдали. Газ бистәсендә 6-нчы комплекстагы 20-нчы, 21-нче һәм 22-нче йортлар төзелгәнгә 40 елдан артык. Алар бер подъездлы, төрле яктан җил йөри. Башка йортлар белән чагыштырганда аларны җылыту өчен күбрәк акча тотыла. Әмма капиталь төзекләндерүдән соң коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр 20-30%-ка кимергә тиеш. Фасадны буяганчы стеналар минераль плитәләр белән һәр яктан җылытыла. На всех 3 домах теперь все 3 дома будут светофор стоять. 3 йортка да шәхси җылылык пунктлары куелачак. Фасадны җылытуда файдага. Без зур экономиягә өметләнәбез. Бу йортларда җылылык тормый, стеналардан кирпечләр кубып төшә башлаган иде инде. Яңа шәһәрдәге 4-21 йорты да тыштан танымаслык булып үзгәргән. Аны баш архитектор биргән паспорт нигезендә буяганнар. Бердә турбалар алыштырылган, электр чыбыклары яңартылган. Бар тик керү ишекләрен төзекләндерәсе, фасадны буяп терәсе генә бар. Яңгырлар комачаламаса, төзүчеләр аны бер атнадан куллануга тапшырырга шандыра. Наил Мәхдиев төзүче компаниягә тагын бер кат йортта яшәүчеләр белән аңлашып эшләргә кирәклеген искәртте. Житель всегда прав. Пункт номер 1. Быелгы капиталь төзекләндерүнең тагын бер үзенчәлеге эшләрне йорт буенча җаваплылар контрольдә тотарга тиеш. Мальчики не пьющие? Нет, не пьющие, честное слово, потому что мы очень часто ходим, обходим, вот там вот говорим, там недокрашено, тут оттенок другой, и все устраняется. Молодец. Әмнә күршедәге 4-17 йортында хәл бөтенләй башкача. Йорт буенча җаваплы Людмила Коновалова шәһәр башлыгын зур канагатьсезлек белән каршы алды. Аның сүзләренә караганда, подрядчы оешма ишекләрне сыйфатсыз урнаштырган. Булай да су үтә торган түбәне ремонт барышында бөтенләй яраксыз хәлгә китергәннәр. Вот здесь очень красиво, это очень хорошо. Но когда подноготную изначально знаешь, видишь это все, вы знаете, вот не хочется смотреть. Видимость красивая. Вот. А внутри кто вот нам ответит, когда у нас будут теперь крышу делать, потому что у нас с января месяца начинается ливневка при температуре. Вот. Некому, нам никто не говорит. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көнкүрешен тәэмин итү дәрәсе башлыгы бу йортта түбәне әле 2007 елда гына төзекләндерүләрен әйтте. 1 елда бөтен төрешләрендә башкарып булмый диде ул. Наил Мәхдиев исә үз чиратында Рафаил Кыямовка йорт буенча җаваплар белән тыгыз элемтәдә эшләргә күрсәтмә бирде. Тяжкий я вам делаю замечание, надо с каждым старшим по дому встречаться. Значит, внимательно слушать каждого старшего по дому. Не так в составе комиссии появляться. Это работа повседневная, ваша работа. Вы за это дело отвечаете, зарплату получаете. Төзекләндерү эшләре сыйфатсыз башкарылган йортларны коммуналчылар да, торак инспекциясе дә үз контролендә тотарга тиеш. Ремонтны августта төгәлләү бурычы куела. Капиталь төзекләндерүдән соң йортлар бары тик йорт буенча җаваплы имзасы белән генә кабул итәчәк. Әлбәттә, төзекләндерүнең сыйфатын иң башта экспертлар комиссиясе билгели. Тик шулай да соңгы сүзне йортта яшәүчеләр үзләре әйтергә тиеш. Ләйсән Ханова, Арат Закиров, яңалыклар.
Аномалиясызлык аркасында Татарстан 30 миллиард сум акча югалтырга мөмкин. Кырлык белән көрәшү өчен инде 2 миллиардка якын акча юнәлтелгән. Республикада кырлык сәбәпләр гадәттән тыш хәлләргә китергә мөмкиннәр. Кайбер хуҗалыкларда гидротехник җайламалар кулланып, җирләргә су сибәләр, туфракны йомшарталар. Тукай районында кырлык белән ничек көрәшәләр? Хәбәрчебез ачыклады. Белгечләр фикеренчә, Арча, Алабуга, Тукай районнарында дымлылык җитәрлек. Әмма шулай да борчылыр өчен урын бар. Кичә кич һәм бүген иртән Татарстанның күп кенә авыл һәм шәһәрләрендә явым-төшемнәр күзәтелсә дә, Сәйдәш авыл хуҗалыгы җирлегендә бер тамчы яңгырда таммаган. Хуҗалыкта урамга чыккан саен күккә карап булыт көтәбез диләр. Соңгы тапкыр биредә явым-төшем 2 атна элек булган. Дым җитмәгәнгә күрә җирдә ярыла башлаган. Монда әле бу җир әйбәт җир бу. Бу дымлы җир монда. Аның барсыр җирләрендә вообще ул киреп китә. Яңгыр бер вакытта да артып була алмый ул. Бу корылык 2010 елны хәтерләтә ди белгечләр. Ул вакытта күп кенә хуҗалыкларда бу хәлгә әзер булмыйлар. Шуңа күрә хаталарны кабатламас өчен Сәйдәш хуҗалыгында чараларын алдан күрә башлаганнар. Җирне көздән үк тукландыралар, көздән уҗым чәчеп калдыралар. Әмма быелгы корылык та үзенекен итмичә калмас диләр. Узган елны 2000 тонналы элиталы ырлык җитештереп сатсалар, быел һава торышы планнарны бозырга мөмкин дип борчылалар. Яңгыр кирәк. Семеняның 2000 семян әгәр дә булмаса, без инде 1000 берлек семена да сата алмыйбыз. Аны олышы кеше дә булмый, товарный вид кирәк. Аны тикшерүче дә булырга тиеш. Без аны семена сатканнан соң хуҗалыклар саткан хуҗалыклар алдында җавап тотабыз бит әле. Әлегә Тукай районының барлык хуҗалыкларында да терлек азыгы әзерлиләр, арыш суктыруга чыкмаганнар. Сәйдәш хуҗалыгында терлек азыгын 2 елга запас белән әзерлибез диләр. Эшчеләргә җиңел булсын өчен җәен эшли торган техникага кондиционерлар урнаштырырга тырышалар. Яңгыр һәр вакыт кирәк инде авылда. Яңгыр һәр нәрсәнең үз вакыты бит. Пишәм вакыты булса, башка бергә кирәк. Бәрәңгесенә, икмәкләр чистала торган вакыт менә хәзер. Набирайталар уже. Кирәк инде. Яңгыр Тукай әйтмешли вакытында жауырга тиеш, яңгырда, җилледә вакытында исәргә тиеш. Синоптиклар фаразлавы буенча бу атнада республикада көннәр суыта, яңгырлар башлана. Бүген һава температурасы 30 градустан түбән, җиргә рәхәтләнеп сулыш алырга җай чыкты ди игенчеләр. Иң мөһиме яңгырлар озакка сузылмасын. Явым-төшем вакытында туктамаса, арыш суктыру тоткарланырга мөмкин. Инде 10 көннән урып җыю эшләре башланырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Салмыш хәлдә руль артына утырган өчен иректән мәхрүм итәчәкләр. Иртәгә, ягъни 1 июльдән яңа закон гамәлгә керә. Хәзер исерек хәлдә машина йөртүчеләрне җинаять җаваплыгына тартачаклар. Аның нигезендә 9 елга кадәр иректән мәхрүм ителү каралган. Яңа закон юлларда хәрәкәтләрне киметтерме? Тура безнең алдагы материалда. Россия юлларында салмыш машина йөртүчеләр гаебе белән килеп чыккан юл хәрәкәтләре арта. ЮХИДИ мәгълүматларына караганда, 2014 елда алар гаебе белән 3000ннан артык кеше үлгән. Чаллыда 6 ай эчендә генә дә 25 шундый хәрәкәт теркәлде. Нәтиҗәдә 2 кешенең гомере өзелде. Белгечләр фикеренчә, яңа закон эчкән хәлдә руль артына утыручылар санын киметергә тиеш. Үзгәрешләр юл кагыйдәләрен икенче тапкыр бузучыларга кагыла. Сейчас же уже на водителя будет налагаться либо штраф. Машина йөртүчеләргә 200-300 мең сум штраф салына, яки алар 480 сәгать иҗтимагый эшкә җәлеп ителәчәк. 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителүләр дә бар. Инде эчкән хәлдә руль артына утырып кеше үлеменә китергән хәрәкәткә сәбәп булучыларга 9 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Но все равно не изменится. Барыбер бер нәрсә дә үзгәрмәячәк, күп мәсьәләләр шулай ук чәчәкләрдә. Ну, я, например, не рискнул уже. Минем салмыш килеш руль артына утырганым юк. Закон кырыслану статистиканы яхшыртыр дип исәплим. Действительно станет мотивирующим фактором. Кырыс яза машина йөртүчеләр ичмәскә тырышыр дип уйлыйм. Депутатлар күрсәткечләрнең инде ел ахырына яхшырачагын фаразлый. Бүгенгә исә Чаллыда Василий Криворучка эше буенча сорау ачык килеш кала бирә. 6 июньдә аның катнашында юл хәлакәте булды. Нәтиҗәдә кеше үлде. Авариядә гаепле Криворучканың машина белән эшкән хәлдә идарә итү ачыкланды. Аны нинди закон буенча хөкем итерләр? Бу сорауга юл иминлеге инспекциясында да җавап бирә алмадылар. Лейсанханова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Россияда микрофинанслау базары һәм кредит кооперациясе барлыкка килергә 10 ел. Бу вакыт эчендә ул үз позицияларын ныгытырга өлгерде. 10 ел дәвамында микрофинанслау оешмалары өчен көйләү белән Үзәк банк шөгыльләнде. Ләкин хәзер башка төрле закон проектлары әзерләнде. Бу хакта турак алдагы сюжетта.
Үзәк банк мәгълүматлары буенча Россиядә 3812 микрофинанслау оешмасы һәм 3544 кредит кооперативы теркәлгән. Соңгы елда Идел буе төбәгендә алар 21 миллиард сумлык займ биргән. Ә бөтен Россия буенча бу сумма 182 миллиард сумга җитә. Бүгенге көндә профессиональ компанияләр саны кими. Микрофинанслау һәм кредит кооперациясе базарында стагнация, ягъни үсеш тукталу күзәтелә. Бу берничә сәбәп аркасында килеп чыга. Беренчедән, халыкның кредитлары күп, икенчедән, дөньядагы икътисади вазгыять. Әмма шуңа да карамастан гражданнарның микрофинанслау оешмаларына мөрәҗәгате кимеми. Чөнки нәкъ менә финанс тотрыксызлыгы күзәтелгән вакытта аларга ихтыяҗ арта. Бүген мондый төр компанияләрнең күп булуы аркасында хөкүмәт закон проекты әзерләде. Анда микрофинанслау оешмаларына үзен-үзе көйли торган оешма булып берләшергә тәкъдим ителә. Шул рәвешле әлеге базар ышанычлырак булырга тиеш. Кредит кооперациясендә бу эш башкарылды инде. Әлеге базарда катнашучыларга эш регламентын булдыру мөмкинлеге барлыкка килә. Бу шул ук вакытта дәүләткә дә, кулланучыга да файдага булачак. Соңгы елларда үз бурычларын үтәми торган җавапсыз оешмаларда барлыкка килде. Шундый компания белән эшләргә туры килгән чиракта нишләргә? Иң элек компаниянең кризиска каршы чаралар планы бармы, юкмы икәнен белү мөһим. Шунысын да аңларга кирәк. Клиентлар һәм пайчылар барысы да бер юлы судка мөрәҗәгать итсә, компаниянең эшчәнлеге туктатыла һәм акчаны кире кайтарып алу тагы да катлаулана. Шуңа күрә ашыгыч нәтиҗәләр ясарга ярамый. Компания белән тыныч юлаша килешү ягын карарга кирәк. Ләйсән Ханова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшләргә ала каргалар һөҗүм итә. Чаллы ТВ телеканалының Койнар элемтә телефонына 28-18 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Ишек алдында кошлар төркемләп һөҗүм итә диялар. Бу хәл ел сайын кабатлана, әмма быел балалар мәйданчыгы янында үтеп булмый дип зарлана шәһәрдәшләр. Ала каргалардан ничек сакланырга белгечләр фикерен безнең хәбәрчебез тыңлады. 28-нче мәхәлләдә ала каргалар күптәннән яши, кошлар балаларына куркыныч тудырырга мөмкин булган кешеләргә һөҗүм итә. Ала каргалар балаларын очырганда айрыша агрессия күрсәтә. Без хәзер ничә ел бер рәттән уяларымында үзебез белән журналманда нәрсә дә булса алып йөрибез, или башка бер куябыз, алар өстән кинәт кенә төшәләр, башны чукыйлар. Псиләрне, күбесенчә псиләр үлә, күгәрченнәрне тоже. Июнь дәвамында кышчыклар ышырга өйрәнә, шуңа күрә күп вакытларын җирдә үткәрә. Ала каргалар исә агач башларыннан үз балалары артыннан күзәтеп тора. Куркыныч якынлашканын сизсәләр, шундук һөҗүмгә күчәләр. Защититься от вороны сложно. Ала каргадан саклану кыен, чөнки ул акыллы кош. Ул кешегә арттан һөҗүм итә, канаты белән суга шукый, таяк белән генә сакланырга мөмкин. Белгеч ишек алдында ала каргалар ишәюгә шәһәрдәшләр үзләре сәбәпче ди, әбиләр кошларны һәрдаим ашатып тора. Ала каргалар бөтен ризыкны да ашый, шуңа күрә теләсә кая онап яткан азык калдыклары, вакытында түгелмәгән чип савытлары кошларның яшәү шартларын яхшырта гына. Количество ворон у нас в городе. Шәһәрдә ала каргалар саны тиешледән күбрәк, 10 квадрат километрга 2 карга туры килергә тиеш. Әмма шәһәрдә бу сан 8-10 тапкыр артык. Кошларга каршы капкыннар кую яки аларны ату тыела. Каргаларның корбаны кешеләр генә түгел, кошлар этмәчеләргә һәм башка кошларга да һөҗүм итәләр. Өстәвенә кошлар сальмонеллез һәм башка җирләр таратучы да булып тора. Нигездә урманда яшәргә тиешле булган кошлардан саклануның төп юлы ала каргалар яши торган урыннарда үзең белән таяк яки кул чатыры йөртү. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Рамазан айы рубрикасы кысаларында ислам дөньясы яңалыклары белән таныштырубызны дәвам итәбез. Рубриканың мәгълүмати партнеры дизайнер Римма Әлләмовадан үз киемнәр һәм подряд оешмасы. Ай дәвамында Башкалада Рамазан чатыры эшли, ул Кабан арты мәчете янында урнашкан. Рамазан чатыры үзенчәлекле хәйрия һәм мәдәни агарту проекты. Чатыр ишекләре 18 июньнән 15 июльгә кадәр кунакларның милләтенә, диненә карамастан һәркем өчен ачык. Теләгән барлык кеше дә тәмле милли ризыклардан авыз итә һәм үзенчәлекле мәдәни программаның шаһиты була ала. Әлеге хәйрия проекты кысаларында ятим балалар кул эшләнмәләреннән торган күргәзмә оештырылды. Аукционнан кергән акчалар ятим балаларның үзләренә тотылачак. Чаллы мөхтәсибәтедә ятим физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен хәйрия чаралары үткәрә. Чираттагысы кояшка тернәкләндерү үзәгендә булды. Бирдә тәрбияләнүчеләр өчен спорт бәйрәме оештырылды. Балалар төрле бәйгеләрдә көч сынашты. Һәрберсенә истәлекле бүләкләр тапшырылды.
Бүгін башкалада инглиз тілінде язылған Грит Булгар, Бүйік Булгар китабын тәкъдир итү кичәсе булды. Әлеге саллы фәнни басма былтыр рус телендә нәшр ителгән иде. Киң таралыш алган инглиз телендә бастыру исә дөнья җәмәгатьчелегенә мирасыбызны җиткерү, Идел буе Булгар дәүләтен Дунай буе Болгариясы белән бутамасын өчен эшләнгән. Алга таба басманы татар теленә тәрҗемә итү, тулландырып чыгару күздә тотыла. Һәм уразда тотучылар игътибарына бүген Рамазан аеның 13-нче көне иртәгә сәхәр ашау 0 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 20 сәгать 18 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабуллардан булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саулашам, исән имин буласыз. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Transatlantic flow. Transatlantic flow. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 29 июня по 5 июля. ДК «КамАЗ». Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан айы белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан айы мөбарәк булсын. Камуфлированная одежда и обувь для охоты, рыбалки, работы и туризма. Большой выбор моделей и расцветок, широкий размерный ряд, армейская атрибутика, флаги родов войск и государств, сувенирная продукция и товары для туризма. Магазин «Камуфляж». Рынок Алан, цокольный этаж, павильон 41. Бутик дизайнерской одежды от Риммы Алямовой. Женственные платья из итальянских и турецких тканей с авторским принтом. Одежда, подчеркивающая скромность и целомудрие. Для женщин, желающих одеваться современно и со вкусом. Бутик Римма Алямова. ТЦ Палитра, 2 этаж, павильон 19.